Мәктәпләрдә укулар тәмамланса да, тормыш дәвам итә. Биредә балалар өчен җәйге лагерьлар эшли. Шундыйларның берсе Буа районының Раль Сәгъдиев исемендәге мәктәп базасында эшли. Бүгенге көндә лагерьда 90-нан артык укучы вакытын файдалы үткәрә. Балаларның көндәлек режимы белән Буадагы хәбәрчебез Рөстәм Әхмәдуллин танышты. Күңелле музыка астында иртәнге зарядка Раль Сәгъдиев исемендәге мәктәп базасында Кояшкай лагеренә йөрүчеләрнең һәр иртәсе шундый процедуралардан башлана. Аннары тәрбиячеләр малай кызларның ялын ничек тә кызыклырак һәм файдалырак итү өстендә баш вата. Студент Диана Әхмәтшинага алар белән эшләү бик ошый. Это нужно для моей будущей профессии. Уеннарда һәм спорт күнегүләреннән соң балаларына ашханәдә тәмле ашлар көтә. Ашчылар аларны баланслы һәм файдалы итү өчен бар тырышлыкларын куялар. Мне нравится лагерь потому, что здесь очень вкусно кормят. Кояшкай мәктәп яны лагерында барлыгы 97 бала ял итә. Алар 4 отрядка бүленгән. Лагерь начальнигы Ольга Толмачева сүзләренә караганда, биредә актив ял өчен барысы да бар. Һәр көн план буенча бара. Занятия по интересам, посещаем ледовый, кинотеатр, прогулки. Эш атна дәвамында балалар шул рәвешле сәламәтлекләрен ныгыталар. Шулай ук олалар күзәтүе астында булалар. Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.